Rusiyaның Samar шәһәре янында bir зират бар. Анда Идел буе төбәкләреннән 200ләп ир күмелгән. Bir ел элек бу каберләр анда юк иде әле. Хәзер биредә Вагнер хусусый хәрби ширкәтенә ялланып, Украинадагы сугышка киткән һәм шунда һәлак булган ирләр ята. Шул исәптән Татарстан белән Башкортстанда туып үскәннәр дә. Шуларның бөтенесе диярлек сугышка киткәнче төрмәдә утырган. Шул ачыкланды, күбесенең туганнары бу Вагнер ялчыларының сугышта һәлак булуын белми дә булып чыкты. Мәсәлән, менә бу Оренбургдан Александр Скалиуш кабере. 2022 елның июнендә аны телефон урлаган өчен 1 елга төрмәгә утырталар. Шул ук елның 19 ноябрендә ул инде Украинада һәлак була. Кызы Надежда Идел Реалия журналистына әтием үлгәнен белмәдем дә диде. Туганнардан бер кеше дә әтием белән аралашмады. Мин генә сөйләштем. Эчә иде ул. 3 ел элек ул юкка чыкканнан соң аның белән элемтәм өзелде, ди ул. Александр Скалиушка 42 яшь булган. Илья Ананин кеше үтергән өчен 2016 елда 9 елга хөкем ителә. 2022 елның 16 ноябрендә ул да Украинадагы сугышта үтерелә. Аның бер дусты Илья тизрәк иреккә чыгарга теләде. Шуңа да сугышка китте диде. Ананинга 30 яшь булган. Каберләр арасында төрки мөселман исемнәр дә очрый. Мәсәлән, бу Стәрлетамактан Спартак Хәсәнов кабере. Шунысы кызык, Хәсәнов каберенә башкаларныкыннан аермалы буларак тәре куелмаган. Туганнарының берсе бу инде Спартакның икенче сугышы. Моңарчы 1995 елда ул Чечня сугышында да катнашты диде. Хәсәновка 47 яшь булган. Путин режимы Украинага 2022 елның 24 февралендә бәреп кирде. Дөньяның күпчелек илләре Русияны шушы сугышны башлаганы өчен хөкем итте. Вот это вот парни ЧВК Вагнер, которые погибли сегодня. Еще кровь свежая. Вагнер хәрби ширкәтен Путинга якын эшкуар Евгений Пригожин җитәкли. У нас нехватка боеприпасов 70%! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Төрмәдә утырган иратлар Вагнерга ялланып, Украинадагы сугышка китә ала. Төрле җинаятьләр, хәтта кеше үтергән өчен озак срокларга хөкем ителгән бу ирләргә Украинада 6 ай сугышканнан соң иреккә чыгу вәгъдә ителә. Сугышка ялланып киткән шушы кешеләрнең якынча 10ннан бире генә исән кала. Азатлык белән бергә булыгыз. Без илдәге һәм дөньядагы хәлләрне ничек бар, шулай сөйлибез.